сөзі бірінші тапқыр 1147 елда Ипатов ел язмасында тілге алына. Тарихшылар айтуына қарағанда Ака елғасы ярларында татарлар енді 9-шы ғасырда ғұмыр сүргенлер. Мәскеу елғасы аряғында бүгінгі Большая татарская урамнары, зор һәм кіші татар тықырықлары бар. Көп кенә ел язмаларда, тарихи әсәрләрдә кремник дип берничә тапкыр телгә алына. Кремник төрки тамырдан, крем һәм нык, ягъни ныклы корылмага крем дигәнне аңлата. Инде аны һәрбер манарасы хакында сүз алып барсак, әлбәттә без тагын татар сүзләре табачакбыз. Әмма сүз Кремль түгел, шушы Мәскәү җирлегендә яшәүче халкым турында. Сибелгәнбез, таралганбыз, күпме халык, табышканга бәхет тоеп без куандык. Йөрсәк тә без милләт диеп утта янып, без үлмәдек, без уйландык, без уяндык. Гасырлар чылбырын күздән кечерсәк, халкым тарихында бик күп төрле язмышлар табарбыз. Тарих китабына көн сайын яңа бит өстәлә. Көн сайын әлеге урамнардан агылган халык матур киләчәгенә омтыла. Кем белә, бәлки менә хәзер безнең каршыбызга татар кешесе атлыйдар. Мәскәү шәһәрендә алар бик күп. Горур, тырыш татар халкы. Кояш чыкканчы зихенен җыеп эшкә чумучы, күңел җылысын биреп хезмәт итүче, үз милләтенең йөзек кашы булырдай шәхесләр. Азат Габбас улы Валиев шундыйларның берсе. Мәскәүнең җирасты эшләре махсуслаштырылган идарәсе генераль директоры, танылган җитәкче, атказанган төзүче, Россия һәм халыкара тау эшләре гильдиялары әгъзасы. Ул җир астыннан йөзләшә чакрым юл үткән. Аны Россия һәм чит илләрдә тау тишүчелек эшендә өр-яңа техника һәм технологияларны беренче үзләштерүче, эшкә җигүче буларак таныйлар, хөрмәт итәләр. Ул йөзләгән кешегә эш бирүче дә, алар арасында билгеле милләттәшләребез дә бик күп. Татар халкын иң тәртипле халык дип күрәм мин. Иң тәртипле, иң тырышчан кеше дип күрәм. Менә безнең эшләрдә, безнең эш бит инде физически авыр эш, җирасты эшләре. Менә мин эшләгән вакыт түк әле бөтен татарлар бригадир булалар, бөтен передовиклар булай татарлар. Шахтада эшләгәндә шулай татарлар, и вот Москвада шулай татарлар. Татар кешеләр алар иң тырыш кешеләр дип күрәм мин алар. Иң эшчән кешеләр дип күрәм. Иң дуслар кешеләр, и берсен-берсенә вот помогай, булыша торган кешеләр дип күрәм татарлар. Нәкъ менә шул хезмәт сөюче халкыбызга лаек буласым килә ди ул. Азат Габбас улы Валиев меценатлык традицияларын яңартучы, милли мәдәният һәм сәнгатькә булышлык итүче кешеләрнең берсе. Мәскәү Сабантуе татарларның әһәмиятле бер генә чарасы да аның спонсорлык ярдәменнән башка үтми. Ул Татарстанның Изге Кол Шәриф мәчетен төзүдә дә зур өлеш керткән. Чын мәгънәсендә олы җанлы кеше. Коръәндә әйткән, бүлешергә дигән, үзеңдә булганны, тапканны ничә яшен биришергә дигән. Ну, менә мин шуларга шул тырышам мин һәр вакытта күп, менә даже не то что мәчетләргә, чиркәүләргә дә бирергә, храмнарга бирергә тырышам. Мин хат килеп тора, барсын әйбереп торам, булдырганча вообще. Ну, күңелемчә үз кеңле машина, менә шулай ярдәм итәргә кирәк кешегә. Безнең әни мескен мәрхүм әйтә иде. Кеше бакчаңа таш белә берсә, сенең бакчасына ипи белә бер дия иде. Менә бидем шунда ки, әти дә безнең бик шулай булыша торган кеше дә, ул таза тормышлы торды. Видим, шул алардан, шул нидән, шул нәселдән, әти белән нидән бирелгәндер инде шулай. Аның меценатлыгында туган авылы Татарстанның Нурлат районы Яңа Әмзә аерым бер урын алып тора. Ул ата-бабалары җиренә сагынып кайта. Саф күңелле, затлы Азат әфәнде Морза нәселеннән. 9 буынын белгән, өйрәнгән шәхес үз балаларына да, руларына карата горурлык хисе иңдерә. 2 малаем бар минем. Алар шулай минем кебек шул Горный университетын бетерделәр. Икесе дә. Минем янда эшлиләр, минем белән без бергә эшлибез. Ну, алар миңа кажется, мин аларны шулай өйрәттем, шуларның шул эшчән булырга тиеш икән. Булат белән Ринат тормышта үз юлларын табарга булышкан әтиләре белән горурланып яшиләр. Гаилә бәхет ачкычы ди халык әйтеме. Азат әфәнденең тигез тату пар канат астында үскән уллары затлы нәселенең дәвамчылары. Мәскәү гөрли,
Кешене әз генә булса да көзнең матур төсләренә, сафлыгына, хуш исенә чумдырасы килә. Туктатып кара, булдыра алсаң. Ә менә каланың шитендә көзге яңгыр тамчыларына ирек биреп, тальян моңы яңгырый. Күңелгә әйтеп бетергесез хисләр дулкыны бәрә. Әйтерсең, без туган илебез Татарстаннан йөзләгән чакрым ераклыкта түгел, ә ниндидер тылсым аша ачылган ишекнең икенче ягында гына. Искиткеч матур тальян гармон сезнең кулыгызда. Шундый моңлы итеп уйныйсыз. Аның үз тарихы бармы? Каян килде бу гармон сезгә? Каян алдыгыз аны? Менә бу тальян гармон миңа Казанда тора торган дустым Рим Шафикович бирә киткән иде. Ул менә бу гармоннар ул вакытта, аны бу гармонга инде 6-7 ел, ул вакытта әллә 4, әллә 5 гармон гына шундый дип сөйли иде Рим Шафикович. Аны Башкириядан бер бабай ясаган заказ белән шулай. Азат әфәнде, әйтегез рәхим итеп, менә бу татар моңы, татар кие нәрсә бирә сезгә? Яшьлегем күп төшерә. Яшьлегемне урамда уйнап бергән вакытларны, кызлар янына йөргән вакытларны, аннар күбрәккә көтү киткән вакытларны шу. Аннары армия киткән, особенно менә калган, күңелдә калган яшь вакытта, малай вакытта, 45-нче елларда, 44-нче, 42-нче елларда сугышка зада торган идек. Абыйларны, абзыйларны күбесен. Алар китәләр эшләп киткәндә кыркапка төбеннән кул булдап, булкып, кул селкеп, силгеләр селкеп китәләр. Сау булыгыз, я кайтарбыз, я кайтмабыз, сау булыгыз туганнар дип. Менә именно алар менә шул кин уйныйлар, шул авыл киле аталабы, бу яңа әмзә авыл киле атала. Дип китәләр. Азат әфәнденең тальян гармоны аша сыкрап чыккан күңел моңы безне төрле халәтләргә кертте. Кисезләнеп торган күңелебезнең теләгән ачкычын табып, әлеге гаиләнең асылына төшенәсе килде. Икенче бүлмәдә иренең күңел сәфәренә кушылып, Розалия ханым чигү-чигә. Ул төсле җепләр аша бәхетле тормыш йомгагын сүтә. Азат гармонда уйнап күңеленә тынычлык таба. Ул яшьлегемне, уйлым яшьлегемә кайтам ди. Мин инде менә шулай уйланып, шигеп, һәрбер калаган инәмне тарткан җибемә карап, күпме узган гомеремне, шатлыклы, бәхетле, шундыйларны уйланып, шулай шигү чиккәндә уйланыла. Туган якларыма, туган илемә менә карыйсың, менә бу табигать күренешенә. Менә монда бит карыйсың, нәк авылдагы икебек су буенда менә ут янган төнге табигать, кар. Авыл искә төшә, күзгә яшьләр килә. Үзеңнең туган ягың, туган телең, туган халкың онытылмый ул. Барыбер кайда гына яшәсәң дә, урыс арасында яшәсәң дә, барыбер ул күңелдә барсы да. Җырлау белән җылау сүзләре тикмәгә генә аваздаш түгелдер. Туган якларыннан бик еракта, Мәскәү җирлегендә төпләнеп узган гомерләренә канәгать булып яшәгән әлеге гаиләгә сокланмыйча мөмкин түгел. Әле бит алда күпме чигелмәгән матур вакыйгалар, җырланмаган җырлар. Менә тормышның безнең кызыгы икән шул ул. Өйгә кайтасың, өйгә кайтканнан соң сине каршылалар, көлеп каршылалар, чәй куялар. Менә шунда гаилә белән тынычланып китәсең. Ике малайларың белән шарашканнан соң, сөйләшкәннән соң, аннар асылын менә оногың белән бергә утырганнан соң, бабай дәвәт итеп әйткәннән соң, шуннан да зинҗаданың тәмнисе кызыгы юктыр инде. Ират үй төзергә тиеш, агач утыртырга тиеш. Ну, семья сакларга тиеш. Моң озатып килгән, ул җыр белән шахталарга да төшкән, тауларга да менгән, иң мөһиме үз йөзен саклап кала алган. Нәкъ менә шушындый Валиевлар гаиләсе кебек. Туган илем кайттым мин талпынып, туган халкым сезне сагынып. Югалтмагыз татулыкның бер бөртеген, йөзне тотып мул тормышка яшик бүген. Татар дигән уйны күңелләргә салыйк. Без үлмәдек,
biz uyandık, biz uyandık. Ak erimler, nazlı güller bir bakşada, tüplerinden ayırmağız ni çıksa da. Hatır da var, kileşegin uyluy halık. Biz ölmedik, biz uyandık, biz uyandık. Hürmetli tamaşaçılarımız, biz hazır Nazife Hanım bilen Nek Meskev'nin üzerinde, koşandırmında Tatarlarının kilip urnaşkan orunu bu. Şulay bit Nazife Hanım. Bilgili mında bik motor şaralar da kütülüyor. Mine şul hakta da silap gitseniz idi. Eylesine, eliminde bu zur Tatar tıkırığı, tılmaşlar tıkırığı bular barsıda Tatarların mında bulganlığın kürsete. Ondan soň şu uramdan jirak tügülgine, üte Balşay ardınkı, zur ardınkı uramı. Ol Altın urda bilen Kremlni beylep turgan uram. Çünkü ul uramdan Kremlge barıp jetesin. Emine indi nindi wakygalar bulası turunda. Nerse aytasim kile, Abdullah Tokay bir qaşında Meskövde bulmagan. Lekin Meskövliler Abdullah Tokayga heykel kuyarga jinalar. Hem indi anın hatta maketi de işlengen, minenin maketi. Şuşulay hem ul näq mine şu urunda turaşak. Allah verse. Әйе, аны шулай дип карар кылдылар, чөнки безнең монда йортка инде bir 5-6 адым гына кала безнең мәдәни үзәккә. Шушылай итеп безнең Мәскәүбез әле Тукайлы да булачак, Алла бирсә. Hazır biz Мәскәү шәһәренең кече татар тыкырыгында. Монда татар халкының горурлыгы булган Асадуллаев йорты урнашкан. Октябрь революциясына кадәр аны үз акчасына һәм Мәскәүдә яшәүче татар халкыннан җыелган ирана хисабына татар сәүдәгәре Асадуллаев төзеткән. Бүгенге көндә әлеге йортта татар милли мәдәни мөхтәрияте урнашкан. Үз ана теленә, гореф-гадәтләренә, тарихына битараф булмаган милләттәшләребез матур чаралар уздыралар. Иң мөһиме, киләчәк буынга татар халкының асылын җиткерәләр. Китапханәдә көн сайын Татарстан Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты ярдәме белән тупланган китаплар яңа дусларын таба. Kim Tatar телен ярата, kim Tatarстанны ярата. Шулар килә инде, монда шулай ял итеп үткәзәбез. Ветераннар килә, үткәзәбез концертлар. Мәскәүнең татар милли мәдәни мөхтәрияте бинасында урнашкан Идел ресторанының ишекләре һәр вакыт ачык. Монда килгән кунаклар рәхәтләнеп татар моңына чумалар һәм әлбәттә милли ризыклардан авыз итәләр. Мин тамашачыларга үзебезнең үзгә салатны тәкъдим итәсем килә. Ул Татарстан салаты дип атала. Башта тавык итен кыздырабыз. Тавык кызган арада яшел кыяр турыйбыз. Kıyar, karacimiş, yeşil burçak, şiklevik salabız. Hazır barsında butuyuz. Mayonez salabız. Tatarstan salatı hazır, halkıma demli aşab, mullukta yaşarga yazsın. Hürmetli тамашачыларыбыз, biz sizga hozir шушында kelgan qonaqlar bilan uchrashuv mumkinligida tug'dira olamiz. G'afur etiniz, biz sizni bir gina minutga borishsak, ochilolmaysizmi? Mana men sizning bek motor tatarcha әңгәмә qurib o'tirganingizni eshitdim. O'zingiz bilan tanishtirib ketingiz. Мен Рушан, менем дуслар, бу Дамир, бу Гүлшат, бу Айдар. Мен берда якын турам, татар урамда турамын. Бу йортта үз вакытта менеке абием укуды. Бик яратабыз биргә килергә. Яшьләр татар милли мәдәни мөхтәриятендә еш булалар. Мондагы китапханә узган чаралар аларга телне өйрәнү өчен бик нык ярдәм итә. Безнең халык ул бит олы халык, матур халык. Аны безнең тарихы, татар тарихы, бай тарихы булды. Аны белергә кирәк. Каян татарлар килде, ничек алар традициялар бар, ничек алар теле бар, ничек сөйләштеләр теге вакытта, ничек алар бу көннәрдә сөйләшәләр. Не хотелось бы, чтобы следующее поколение
то вот поколение, которое будет зависеть от меня, оно Ана просто телен өйрәнүгә күп көч куям. Минем киләчәктә То, почему балаларымның это сорауларына почему татарча они җавап бирәсем килә. просто там Саша и Сережа. Почему их зовут татарскими именами? Они будут задавать эти вопросы, и я на них постараюсь отвечать по-татарски. Есть такая поговорка у англичан. Это тот народ, язык которого я преподаю в институте. Сколько языков ты знаешь, столько раз ты являешься Инглиз человеком. халкында бер әйтем бар. Күпме тел беләсең, шул хәтле син кеше. Минем теләгем шул. Телләрне өйрәнү иң беренче ана теленнән башлансын иде. Конечно. Пожелать этого всем. Күпләр Мәскәүдәге Татарстан утрауы дип атап йөрткән бина ерактан күренә. Билгеле, асылда ул вәкаләтле вәкиллекнең офисы гына түгел, кунакчыл йорт. Монда татар халкының асыл егетләре һәм кызлары матур гамәлләр хакында фикер алышырга җыелалар. Безнең халкыбыз затлы, шулай бит. Менә шундый затлы егетләребез безнең тапшыруыбызның үзәгендә. Мен сезнең белән бик килешәм, чөнки халкыбыз бик бай. Зыялылар ягыннан да, эшмәкәрләр ягыннан да. Аны махсус статистика санап караганы юк. Менә 100 мең кешегә санап карасаң, безнең спортсменнар да, эшмәкәрләр дә, сиясәтчеләр дә, bütün ülkede bizning халык беренче урында бара дип уйлыйм. Безнең һәрбер өлкәдә халкыбыз тырышлыгыбыз генофондка язылган. Ул бүген инде менә хәзер әйләнә шушы нәтиҗәләргә. Бүгенге безнең героебыз Азат Габбасович турында сөйләгәндә дә бу бер шундый кешеләрнең мисалы гына. Бу үзен-үзе ясаган татар кешеләренең берсе генә. Шуңа күрә татар халкының затлы, зыялы затларын үзен-үзе ясаган кешеләрне без сакларга тиешбез һәм алар белән горурланып, алардан үрнәк алып яшәргә тиешбез. Халкым бик бай безнең. Бу хакта вәкиллектә хезмәт итүче милләттәшләребез яхшы аңлый. Һич шиксез, мондагы егет кызларның эшчәнлеге хакында сөйләп тә күрсәтеп тә бетереп булмас. Сәяси, икътисади мәсьәләләр, халыкара эшләр һәммәсе дә нәтиҗәле. Иң мөһиме, халкыбызның таянырдай, үрнәк алырдай шәхесләре, алдынгы карашлы яшьләре бар. Кардәшлек дигән яшьләр оешмасында 200-гә якын яшь татар яшьләре бар. Буларның яңарак кына мен аларның оештыру комитетларын кабул иттем, 30-га якын кеше. Барысы да саф татарча сөйләшә. Бергә тормыш алып баралар, бергә футбол уйныйлар, бергә укыйлар. Менә шушы яшьләргә бик зур өметем бар. Чөнки булар татар җанлы, рухи җанлы һәм төрки җанлы Мәскәү татар яшьләре. Безнең төп максат татар яшьләрен бергә җыярга, безнең милли булган гореф-гадәтләребезне сакларга, аларны үз арабызда яшәргә һәм бер-беребезгә ярдәм итәргә. Ул үз милләттәшләрең белән очрашып, рәхәтләнеп татар телендә сөйләшеп утыру кичләре шуннан да күңелгә бик яхшы иде. Һәм менә кайбер кешеләргә хәзер бүгенге заманда бу бердән-бер мөмкинлек татар милли һәм дини традицияларны, дөньяга карашларны онытмаска. Шуңа күрә инде тырышабыз күбрәк кешеләрне чакырып, күбрәк кешеләр белән аралашырга. Bütün оештырылган чаралар, алар бер кеше белән, ике кеше белән оештырылмый. Алар бөтенебез белән оештырыла. Мәсәлән, бер кеше анда ашау хәзерлиме, икенче кеше конкурслар әзерлиме, һәм һәр кеше үз катнашын сизә. Менә безнең кардәшлегебезнең кардәшлек.ру дигән сайты бар. Без ни өчен җыелабыз, без нәрсә белән яшибез, безнең принципларыбыз нәрсәдә. Һәм ул яктан безнең сайт шулай ук бик әһәмиятле нәрсә, бик әһәмиятле чара. Чөнки безне танымаган, безне күрмәгән, Татарстанда булган, Рәсәйнең башка төбәкләрендә булган кешеләр безне шул сайт аша таный ала. Ул безнең йөзебез. Киләчәктә дә шулай бергәләп җылышырбыз, гаиләләр белән, инде эшли башлагач, инде зур кешеләр булгач, һәм әлбәттә үзебезнең балаларыбыз өчен дә мондый мөмкинлекләрне тудырырга тырышырбыз. Һәм мен чын күңелдән ышанам, монда да төпле һәм көчле татарлар булачак Мәскәүдә. Татарстанның монда бер аягы булачак. Татарстанга ярдәм итүче һәм Татарстан белән бергә бер төрле уйлаучы кешеләр булачак. Һәм без бер-беребезгә шулай булыша, Татарстаннан килгән, төрле төбәкләрдән килгән кешеләргә ярдәм итә, көчле халык булып калырга тырышырбыз.
Кардәшлек татар яшьләре оешмасы Рәсәй Халыкара дуслыгы университетында оешып киткән. Алар әледән-әле матур чаралар уздырып торалар. Изге Рамазан аенда үткән ифтар кичәсендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Бу кичәләр бик кызык үтә, моң белән һәм моңа дәлил булып, сезгә турайда без уйнап җибәрәбез. Дөрес юлга өндәү, чакыру һәм үзебезнең милләтебезнең гырыф-гадәтләрен онытмау бу бик мөһим эш. Шуңа күрә минемчә безнең мондагы кешеләр дөрес юлдан бара һәм мондай кешеләр булганда минемчә безнең татар халкыбызның киләчәге бар димәк. Татар кызларына өйләнергә, татар яуга чыгарга тырышабыз һәм татар телендә үстерергә тырышабыз балаларны. Очень счастлив, что в Москве существует, скажем, такая татарская диаспора, которая... Мәскәү шәһәрендә татар яшьләре шундый матур кичәләрдә, күңелле чараларда еш очрашалар, аралашалар. Мин алар белән бергә булуыма бик шат. Очень тепло общаемся, и я думаю, что у татарского народа и в Москве, и по всей России огромное будущее. Мәскәүдә яшәүче татар яшьләре исеменнән халкыбызга булган сәламебезне Габдулла Тукай сүзләренә халкыбыз иҗат иткән Тәфтилләү исемле җыр аша җиткерәсебез килә. Мөкаддәс моңлы сазым уйнадың син ник бик аз син сынасың мин сүнәмен айырылабыз ахырысы син сынасың мин сүнәмен айырылабыз ахырысы. Ки күңелнең моңы дип дөрес әйтәләр икән. Менә шулай Мәскәүдә моң озатып йөрде безне. Җаныбызга рәхәтлек алып кабат юлга кузгалдык. Мәскәүнең Казан вокзалыннан юлга чыккан яисә моннан кузгалган халкымның исәбе-хисабы юк. Аларның һәммәсен әлеге матур мәхәббәт бина каршы ала һәм озатып кала. Аның проектын 1912 елны күренекле архитектор Щусов башкарган. Ул аның төп керү юлын Сөембикә манарасы рәвешендә эшли. Ә инде очындагы канатлы йылан авторның иҗади табышы. Канатлы йылан Зеланд Казан шәһәренең борынгы гербы. Зеланд компас ролендә үти. Әгәр угы дөнья кисәкләре юнәлешенә күрсәтсә, вокзал манарасы очындагы ук поездларның көнчыгышка, Казанга таба хәрәкәтен күрсәтә.